Татар халкының милли җырлары җылы һәм рәхәт авыл мөхите. Сабанчы авылында яшәүче хатын-кызлар бергә җыелса, аларның көннәре шулай уза. Көннән-көн районыбызда махсус хәрби операциядә катнашучы солдатларга ярдәм итәргә теләүчеләр саны арта. Әлеге эштән бу авылның битараф булмаган кешеләре дә читтә калмаган. Бүгенге көндә алар токмаш кисү белән мәшгуль. Соңгы тапкыр хәрбиләргә шундый 30 коробка өй ризыгы җибәрелгән. Безнең авыл шундай ярдәмчел, менә күреп торасыз, бер сүз әйтүгә никадәр киленнәр, әбиләр, апалар җыелганнар. Инде беренчесе генә түгел, хәзер бу мобилизация башланганнан соң инде берничә тапкыр менә шушындай токмаш кисүләр менә җибәрдек әле күптән түгел генә. Гадәттә хатын-кызлар атнага 3 тапкыр кунакчыл хуҗабикә Әнисә Гайфетдиновада яки мәдәният йортында җыелалар. Аларның шулай ук махсус төркемнәре дә бар. Биредә хәрбиләргә һәр яклап ярдәм итү мәсьәләләре турында фикер алышалар. Тукмаш әзерләү белән бер рәттән Сабанчы авылында яшәүче хатын-кызлар җылы йон оек башлар һәм бияләйләр бәйлиләр. Без бу эшне инде сувага алар китүгә, аларны җыя башлауга без инде уйлый башладык. Шушылай ярдәм итәргә кирәк диеп, алар киткәннән соң алар кышка таба керә башладылар. Кышка кергәч аларның аякларына җылы носки кирәк, бияләй кирәк дигән уй килде башка. Сабанчы авылындагы хатын-кызлар инде берничә тапкыр махсус хәрби операция зонасына җылы киемнәр җибәргәннәр. Күптән түгел генә алар тарафыннан 50 пар носки һәм 30 пар бияләй бәйләнгән. Хатын-кызларның һәр очрашуы җылы мөхиттә уза. Анда алар гуманитар ярдәм әзерләү белән бергә безнең сугышчылар өчен дуга кылырга да онытмыйлар. Тиздән яратып әзерләнгән йорт ризыгы һәм бәйләнгән йон киемнәр фронтка чираттагы гуманитар ярдәм белән җибәреләчәк. Аларның барысы да хәрбиләргә туган якларын, әти йортын һәм җылы әни кулларын искә төшерергә бер сәбәп булачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары.